Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Зур төзелешкә нигез салынды. Татарстанда Европа көнбатыш Кытай трассасын төзүгә әзерлек бара. Осталыкка югары бәя WorldSkills стандартлары буенча ил чемпионатында Татарстан вәкилләре сынатмады. Шаллыдагы Җәмит мәчете кайчан салынып бетәр? Төзүчеләр быел эшне тизләтте. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Татарстанда һава җылына. Бүген 23 сентябрьдә атмосфера басымы арту белән явым-төшемнәр туктаячак дип фаразлый синоптиклар. Шул ук вакытта көчле җил көтелә. Вакыты белән ул 15-20 метрга кадәр җитәчәк. Бүген төнлә һава температурасы 6-11, иртәгә көндез 13-18 градуска кадәр җылыначак. Пәнҗешәмбе 24 сентябрьдә Татарстан тулысынча көнбатыш антициклон хакимлегендә була. Явым-төшем кими. Аерым районнарда төнлә һәм иртән томан. Төнлә һәм һава температурасы 3-8 градус, кайбер урыннарда 0 градуска кадәр төшәчәк. Ә көндез һава температурасы 15-20 градуска кадәр җылына. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Әлмәттә яңа техник лицейда булды. Шулай ук район советы утырышында катнашты. Тулырак киләсе язмада. Ачык кабинетлар сыйныфлардан тыш шөгыльләнү мөмкинлеге һәм башлангыч сыйныфлардан ук төгәл фәннәргә өйрәтү. Әлмәттәге инженерлык лицейында заманча инновацион технологияләргә нигезләп укыталар. Нефтчеләр башкаласындагы яңа мәктәп техник белгечләр әзерли. У нас с 1 класса введены такие дисциплины, как информатика, с 5 класса наглядная физика, с 6 класса наглядная химия, в 7 классе новый предмет, как инженерная графика. Лицей Татнефть компаниясе инвестицияләр ярдәмендә барлыкка килде. Нефтчеләр шәһәре киләчәктә иң алдынгы технологияләрне үзләштергән белемле кадрлар белән тулыланырга тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин лицейны яхшы яктан бәяләде. Башлангыч сыйныфта укучылар парламент рәисен хәтта кочаклап каршылады. Парламент рәисе район советының беренче утырышында да катнашты. Яңа сайланган депутатларга мөһим карар кабул итәргә, Әлмәт районының яңа башлыгын сайларга туры килде. Дәүләт советы рәисе әлеге вазифага Рөстәм Миңнеханов исеменнән хәзерге җитәкче Тимур Нагыманов кандидатурасын тәкъдим итте. Надо поддержать человека, который взял на себя смелость, предложение президента, уже вошел в проблемы города и района. Это Тимур Дмитриевич Нагуманов. Хочу сказать, чтобы с присущей ему деловитостью, упорством находить решение дальнейшего созидательного развития моего родного города, вашу родину. Тимур Нагуманов кандидатурасы өчен күпчелек депутатлар үз тавышларын бирде. Элегрәк шәһәр советының беренче утырышында ул Әлмәт башлык итеп сайланган иде. Фанис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Шулман елгасы аша 30 чакрымга якын озынлыкта югары басымлыклы газ бөлү үткәргече төзелә. Ул Алабуга һәм Түбән Кама шәһәрен тоташтырачак. Бу уңайдан документка Татарстан хөкүмәте йортында кул куелды. Әлеге чарада Россиянең монополиягә каршы федераль хезмәт җитәкчесе орынбасары Андрей Цариковский катнашты. Ул билгеләп үткәнчә Татарстан контракт төзегән 14нче төбәк. Ул төбәкне газлаштыру өчен өстәмә финанслау чыганакларын кулланырга мөмкинлек бирә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов очрашуда Андрей Цариковскийга ТСРның 100 еллыгы медален тапшырды. Эш визиты монополиягә каршы федераль хезмәтнең укыту методик үзәгендә дәвам итте. Спикерлар нефть-газ өлкәсендә биржа сәүдәсе перспективалары турында фикер алышты. Европа белән көнбатыш Кытайны тоташтыручы М12 автомобиль трассасы Татарстан территориясеннән дә узачак. Тарихи коридорны булдыру өчен нәрсәләр эшләнә? Зур эшләр кайчан башланырга тиеш? Бу хакта киләсе репортажда. Заманча перспектива тормышка ашсын өчен өметләнеп көтеп кенә калмыйча, кирәкле юнәлештә 17 ел эшләргә кирәк. Фуат Камаров өчен Европа көнбатыш Кытай коридоры проекты шуннан башлана. Аның төп өлеше Россия аша
М-12 трассасы, нефтегаз оешмасы җитәкчелеге һәм коллективы тырышлыгы белән Татарстан буенча әлеге юлның бер өлешенә нигез әзер. Проект 2003 елда башланды. Бу инициатива Минтимер Шәриповичтан төбәк җитәкчеләре башлыклары белән Казахстан президенты Нурсултан Назарбаевка мөрәҗәгать иткәч башланды һәм хупланды. Беренче этапта без 2006 елда 145 км озынлыкта Алексеевский Әлмәт юлын төзи башлау өчен конкурс оттык. Юлчылар җир катламын җәю һәм тигезләү өчен 36 миллион кубометр грунт күчергән. Юл өстендә коммуникацияләр һәм юл үткәргечләр, хайваннар миграциясе өчен астан махсус урыннар ясалган. Шулай ук торак пунктлары янында саклагыч корылмалар да төзелгән. Булачак зур трасса җирле халыкның яшәешенә комачауламаска тиеш. Менә алар җир валлары. Киләчәктә без бу урынга агачлар утыртырга да планлаштырабыз. Мондагы йортлар торак пункттан аерылып торсын өчен шулай эшлибез. Биредә эстакада булачак һәм без бу эстакаданы урнаштырып, авыл урамнарында асфальтлыйбыз. Яңа юл төзелешен Әлмәт-Казан трассасында булган юл транспорт хәрәкәтләре һәм үлем-китем статистикасы мәҗбүр иткән. Бу участокны юкка гына үлем юлы дип атамыйлар. Төзелеп килүче участок куркынычсызлыкны арттыра. Ул ике федераль трассаны М5 һәм М7-не таштыруда мөһим звена булачак. Һәм бу Европа Көнбатыш Кытай тарихи коридорының бер өлеше. Ул М12 трассасы киселеше. Татарстанның М12 трасsaсын төзүгә ни дәрәҗәдә әзер булуын Әлмәт районында Шәле Баулы трассасы участогында башланган масштаблы төзелеш күрсәтә. Күп кенә белгечләр фикеренчә, нәкъ менә бу юнәлеш Татарстан буенча Европа Көнбатыш Кытай коридоры маршруты өчен иң перспективалы юнәлеш булып тора. Бу Татарстан өчен дә стратегик яктан бик мөһим. Фәнис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Сергей Павлохин, Татарстан яңалыклары. Югары һөнәр осталыгы күрсәткән өчен 38 алтын, 25 көмеш, 39 бронза медаль һәм 29 медальон. Татарстан җыелма командасы World Skills стандартлары буенча ил чемпионатында шул кадәр бүләккә лаек булды. Быелгы ярышлар иң масштаблысы иде. Ул гадәттәгедән аермалы буларак дистанцион форматта узды. Җиңүчеләрне Мәскәүдә бүләкләделәр. Исегезгә төшерәм, Татарстан җыелма командасы 205 кеше составында 158 компетенциядә катнашты. Йорт диварларында ярык барлыкка килгән, ишек алды тиешенчә яңартылмый. Уен мәйданчыгы да тиешле дәрәҗәдә түгел. Түбән-Кама шәһәренең вокзал урамындагы 30-нчы йортта яшәүчеләр шулай дип зарлана. Ни өчен бу йорт игътибар үзәгеннән читтә калган? Проблема белән Түбән-Камадагы коллегаларыбыз да кызыксынды. Өлкәннәр капка төбендә борчыган сораулар турында сөйләшә. Шуларның берсе ремонт мәсьәләсе. 2 ел элек эшчеләр диварның бер ягын җылытканнар. Эш шуның белән төгәлләнә дә. Күрше 32-нче йортның тышы кебек безнең өебез дә матур булсын. Шулай итеп матурлап куегыз. Тышласыннар. Әйе. Көн кадагытагы тагын бер темаларның берсе балалар мәйданчыгы. Дөрес, яңасын урнаштырганнар. Тик ул куркынычсыз түгел ди бирде яшәүчеләр. Юл буйлап койма куюны сорыйлар. Юлга йөгереп чыгалар туп уйнаган җирләреннән. Алар туп артыннан урамга йөгереп чыгалар. Анда машиналар, монда тыз-дабыз машина йөри. Залар исемлеген тагын дәвам итәргә була. Тараканнар ишек алдының тиешенчә яктыртылмавы. Идарәче компания хезмәткәрләре хәбәр итүенчә, кабер сорауларга җавап инде бар. Мисал өчен, балалар мәйданчыгын подрядчылар шушы көннәрдә рәткә китерергә вәгъдә биргәннәр. Тараканнар белән дә мәсьәлә хәл ителмәслек түгел. Бары кешеләргә гариза язарга кирәк. Дөрес, квартир хуҗаларына да өйләрендә тәртип урнаштыру сорала дип өстәделәр. Йортта яшәүчеләрне сөендерми торган җаваплар да бар. Сүз капиталь ремонт турында бара. В 2018 году прошел капитальный ремонт вокзальный 30, где вошло в программу капитального ремонта только утепление торцевых стен. Вокзальный урамындагы 30-нчы йортта яшәүчеләр вәгъдәләрнең үтәләчәгенә өметләнә. Шулай да ремонт мәсьәләсенә кире әйләнеп кайтуларын сорыйлар. Бинаны тулысынча җылытырга кирәк диялар. Диварлар инде ярылган. Әлегә кешеләргә күрше йортка карап сокланасы гына кала. Татарстанның Мәгарифне үстерү институтында татар телен дәүләт теле буларак өйрәнергә теләк белдергән укучылар өчен сәлам укыту методик комплексын төзү эше алып барыла. Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Җаваплы бу эшчәнлекне мәктәп укытучыларыннан торган тәҗрибәле һәм 2-3 телне яхшы белгән укытучылар коллективы башкара. Укыту методик комплексны сынап карау һәм гамәлгә кертү экспериментында нигездә Казан мәктәпләре һәм республикабыз, төбәкләрнең аерым мәктәпләре катнаша. Яңа уку елында
1-5 сыйныфларда аны гамәлгә кертү һәм 6-7 сыйныфларда сынап карау башлана. Я Рәсүлуллах дип исемләнгән бөтен Россия мөнәҗәтләр башкаручылар бәйгесе башланды. Тулырак киләсе язмада. Конкурсны Минбәр Татар дини театры, Татарстан мөселманнары дини нәзарәте һәм бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты игълан итте. Ул мәктәп укучылары арасында үткәрелә Мәүлид бәйрәменә багышлана. Бәйге онлайн форматта уза һәм 2 этаптан тора. Беренче этабы социаль челтәрләр аша катнашучылардан бәйге материалларын кабул итү, финалга лаеклы чыгышларны сайлау. Икенче этабы җиңүчеләрне билгеләү. Бәйгедә катнашу өчен башкарылган мөнәҗәтне видеога яздырырга, видеоязманы Instagram социаль челтәрендәге шәхси аккаунтка урнаштырырга, мөнәҗәт башкаручы турында тулы мәгълүмат бирергә кирәк. Видео файллар 20 октябрьгә кадәр кабул ителә. Идел Кыямов, Татарстан яңалыклары. Нижневартовск, Казан, Волгоград маршруты буенча даими авиарейслар ачылды. Бу хакта Татарстан авиакомпаниясе матбугат хезмәте хәбәр итә. Очышлар атна сайын була. Сишәмбе көнне Нижневартовскидан самолет кичке якта кузгалып Казан аэропортына 11-нче яртыда төшеп утыра. Татарстан башкаласыннан лайнер сәгать 12-дә китеп Волгоградка төнге 2 тулганчы килеп җитә. Шәршәмбе көнне рейс Волгоградтан көндез 3 тулганда була. Казан аэропортына самолет сәгать 4-дә килеп җитә. Татарстан башкаласыннан самолет 5-нче яртыда очып китә һәм Нижневартовскида кичке 9-дан соң булачак. Чаллыдагы Җәмигъ мәчете төзелешендә эшләр тоткарланып торган иде. Быелгы җәйдә биредә кабат эш җанланды. Төзүчеләр кыска вакыт эчендә 4 катны төзеп бетергәннәр. Тиздән изге йортның соңгы 5-нче катын салуга, манарасын коруга тотыначаклар. Төзелешнең барышы белән Чаллыдагы коллегаларыбыз да кызыксынды. Төзелеш мәйданчыгында хәзер бөтен көч үзәк блокны төзү эшенә юнәлтелгән. Анда киләчәктә мәчетнең төп намаз залы урнашачак. Җәмигъ мәчете көнләп түгел сәгатьләп үсә. Аның 4 каты салынган инде. Әлегә краннар бу биеклектә эшли ала. Әмма тиздән куәтлерәк кран кирәк була. Объектны вакытында төзеп бетергә кирәк. Мы с августа месяца выполнили все опалубочные работы по 4-му этажу. Без август айыннан бирле 4-нче кат буенча барлык эшләрне дә башкардык. Киләсе якшәмбе көнне бетонлаштыру көтелә. 4-нче катта монолит конструкцияләрен урнаштырып бетерәбез. Иң мөһиме салкыннарга кадәр 5-нче соңгы катны ябып бетергә кирәк. Стеналарны октябрь ахырына кадәр өеп бетерү бурычын куйганнар. Шуннан соң манара төзүгә керешәләр. Төзүчеләр үзләре дә эшне тиз башкаруларына сөенгәннәр. Мәчетнең соңгы катын төзеп, түбәсен япкач бераз тынычланырга да була. Эчке эшләрне кышында дәвам итеп булачак. Моннан тыш электрга тоташтыру өчен үткәргечләр әзерләнгән инде. Шәһәр халкы киләсе елда ук мәчет манарасының калкып чыгуын күрә алачак. Ания Габадуллина, Любовь Захарова, Роман Гейтман, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Казанда Пушкин исемендәге үзәк ачылганга әле бер генә ел, ләкин даны еракларга таралырга да өлгерде. Чөнки үзәктә милли мәдәниятне тирәнтен аңлаучы һәм аны киләчәк буынга үтемле итеп таныта, өйрәтә белүче хезмәткәрләр эшли. Тиздән Болдин көзенең 190 еллыгын үткәрергә җыенсалар, күптән түгел биредә 11-нче төбәкара конкурсы нәтиҗәләре буенча без уенчык ясадык күргәзмәсе ачылды. Ә кемнәр уенчык ясаганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Пушкин исемендәге мәдәният үзәгендәге әлеге күргәзмәгә аеруча мәктәп укучылары бик яратып йөри. Ә курчакларның нинди генә юк. Иң мөһиме аларны балалар ясаган. Конкурс таләпләре буенча анда төрле яшьтәге кешеләр катнаша алган. Шуңа да күргәзмәдәге катлаулырак композицияләр мәктәп укучыларының остазлары эше. Бик күп монда төрле курчаклар бар. Монда иң яратканын да сайлап булмыйдыр. Бөтенесе матур, бөтенесе кызыклы, алар бөтенесе белән дә уйнап була. Без уенчык ясадык конкурсы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Татарстан Республикасының Рус милли мәдәни берләшмәсе Александр Пушкин исемендәге мәдәни үзәк Казан шәһәренең Рус фольклоры үзәге тарафыннан оештырылган. Курчак ясау бәйгесенә әле шушы көннәрдә генә йомгак ясалды.
Bütün халык, bütün оешмалар йокыдан торган сыман, хәзер вакытта көн сайын үзгәрелә төрле чаралар. Һәм мин уйлыйм, ул бик күңелле. Без бу хәлгә бик шатланабыз. Бу бәйгегә килгәндә, шуннан да ул инде 11нче тапкыр үтә. Һәм әйтеп була, аның географиясе, катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Чөнки һәр конкурс, һәр бәйге 11 ел булмый. Димәк, безнең максатыбыз, мин уйлыйм, киләчәктә дәрәҗәсен тагын да үткәрергә, бәлки аны халыкара ясарга. Мин уйлыйм, без аны эшләй алырбыз. Күргәзмә залында барлыгы 100дән артык курчак урын алган. Алар барысы да төрле материаллардан һәм төрле техникада эшләнгән. Пушкин исемендәге үзәктә курчак күргәзмәсе 18 октябрьгә кадәр дәвам итә. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Алтын Урда Русь һәм Европа сугышчыларының урта гасырлар тарихына кирип калган мавыктыргыч көрәшен кабат карап булачак. 2 көн дәвамында, ягъни 26-27 сентябрьдә Татарстан халкы һәм кунаклары рыцарьларның үзара шулай ук масса күләм көрәшләрен күрә алачак. Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә оештыручылар хәбәр иткәнчә, быел тамашачыларга сюрприз әзерләгәннәр. Бөек Болгар фестивален карарга бушлай барырга мөмкин. Фестивальдә 50ләп сугышчы катнаша. Алар Уралдан алып Мәскәүгә, Әстерханнан алып Төньякка кадәр төбәкләрдәге клубларны тәкъдим итәләр. Болгарда матур көрәш үрнәкләрен күрсәтәчәкләр. Бу алар өчен фестивальдә беренче көрәш турниры тәҗрибәсе булачак. Татнетны үстерү фонды һәм Татарстан язучылар берлеге әдәби марафонда катнашырга чакыра. 9нчы марафоннан башлап иң күп марафончы катнашкан районга бәйгенең кубогы тапшырыла. Шулай ук иң актив мәктәп мини-кубок белән бүләкләнә. Татар әдәбиятына карата иң зур кызыксыну уяткан һәм мәхәббәт тәрбияләгән кешеләр әдәби әйдаман статусына ия булалар. Проект барышында һәрбер марафончыга 21 көн дәвамында татарча китап, журналлар укырга һәм әлеге әдәби әсәрдән иң мәгънәле, кызыклы һәм файдалы үзекне ВКонтакте яисә Instagram социаль челтәрендә әдәби марафон, Татарстан язучылар берлеге һәм Татнетны үстерү фонды хэштеглары белән хатасыз язып урнаштырырга кирәк. Финал тантанасында дипломнар һәм бүләкләр тапшыру белән бер рәттән танылган татар язучылары, шагыйрьләр, драматурглар һәм башка күренекле татар шәхесләре белән очрашу үткәрелә. Татарстан китап нәшриятында һәм башка татар нәшриятларында яңа нәшри ителгән китаплар белән таныштыру оештырыла. Әдәби марафон 1 октябрьдә башлана. Анда дөньяның төрле почмакларыннан татарча яза һәм укый алган һәр кем катнаша ала. Идел Кыямов, Татарстан яңалыклары. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә чираттагы иҗади һәм белем алу сезоны ачыла. Теләгән һәр кем татар теле курсларына килә ала. Уку бушлай, дустана һәм профессиональ дәрәҗәдә булачак. Бу хакта Татар-информ хәбәрчесенә Мәскәү татар милли мәдәни автономиясе рәисе Фәрит Фарисов сөйләде. Онлайн дәресләр 3 ай дәвамында бара. Аны үткәннән соң көн күреш темаларны дөрес әйтелеш белән укый, яза һәм сөйләшә башларга мөмкин. Офлайн дәресләр Тирәнтен еллык белем бирү программасына нигезләнгән. Ул һәр шимбә сайын татар мәдәни үзәгендә уза. Курсларга барыр алдыннан экранда күрсәтелгән телефон буенча язылу шарт. Быел Император сәнгать академиясенең ачылуына 125 ел. Хәзер без аны Казан сәнгать мәктәбе дип атыйбыз. Шушы дәвер эчендә уку йорты Идел буенда сәнгать белеме бирү үзәгенә әверелде. Бүген Фешин исемендәге Казан сәнгать училищесы Идел буе регионында төп уку йортларының берсе. Анда ел сайын сәнгать белеме буенча конкурслар, конференцияләр үткәрелә, мөгаллимнәрнең һәм студентларның эшләре төбәк, бөтен Россия һәм халыкара күргәзмәләрдә, конкурсларда катнаша. Юбилей уңаеннан Хәзинә милли сәнгать галереясендә сынлы сәнгать училищесы студентлары һәм укытучыларының сәнгать әсәрләреннән торган күргәзмә эшли. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Күргәзмәгә училище студентларының 120 диплом һәм курс эше, укытучыларның 30 эше куелган. Сәлимә Әскәрова әле Бакый Урманчы изеннән барырга гына өйрәнә. Үз рәсемен биредә юк, ләкин Казан сәнгать училищесында укуым белән горурланам ди. Мин балачактан да рәсем ясарга бик ярата идем һәм киләчәктә бик телим шулай ук ясарга. Тамашачы хозурына соңгы 40 елда иҗат ителгән эшләр сайлап алынган.
Училище академик уку йорты булып тора. Ул Казан рәсем мәктәбе реалистик традицияләрнең дәвамчысы. Шунлыктан тәкъдим ителгән әсәрләр традицион реалистик юнәлешкә карый. Күргәзмәдә бик күп матур майлы буяу белән эшләр тәкъдим ителгән. Аннан соң без монда скульптураны да күрә алабыз. Кул кулланма эшләр, декоратив эшләр безгә тәкъдим ителгән. Бу күргәзмә залларында беренче мәртәбә шундый зур масштаблы күргәзмә ачылды. Монда Казан сәнгать училищесының укытучылары, педагоглары, Николай Иванович Фешин, Павел Петрович Беньков, Петр Тихонович Спиранский һәм башка бик күп танылган педагогларның эшләре куелган. Бу рәсемнәр күреп без аларның авторларының лаеклы кешеләр, студентларның лаеклы зур профессионал кешеләр икәнен күреп торабыз. Аларны тагы бер тапкыр зур юбилейлары белән котлыйсы килә. И дальнейшем аларга шул сәнгать өлкәсендә зур уңышларга ирешүләрен теләп калабыз. Сәнгать училищесында 4-нче курсында укыйм. Мин бик шатмын, минем рәсемнәрем бу экспозициягә кергән өчен. Менә сезнең каршыгызда 3 минем эшләрем. Һәм бу эшләргә мин бик күңелемне салдым, бик яратып эшләдем. Чөнки һәрбер рәсемдә бар идея һәм шул идеяга мин ышанып, яратып, шуңа куанып эшләдем. Оештыручылар күргәзмәгә театраль макетлар куюны да кирәк тапкан. Һәм инде иң куандырганы минем өчен сценография буенча белгеч буларак монда Петр Тихонович Спиранский салган иде нигезне дәвам итүчеләр бар, ул театр декорация бүлеге. 2016 елда Камал театрының баш рәссамы, халык рәссамы Россиянең Сергей Геннадьевич Скоморохов быел курс чыгарды. Бик талантлы студентлар иде. Алар инде укыган вакытта ук театрларда спектакльләрне бизәделәр. Күргәзмә эмпатия дип юкка гына аталмаган. Чыннан да әлеге әсәрләр аша башкаларның кичерешләрен, күңел төпкелләрен аңларга, теләктәшлек белдерергә өйрәнәсең. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.